Нурлатка эвакуацияланып килүчеләрне бик җылы кабул иттеләр. Эвакуацияләнүчеләр арасында өлкәннәр һәм аз хәрәкәт итүче гражданнар да бар. Әлегә аларның барысында интернатның карантин блогына урнаштырдылар. Алар акрынлап яңа яшәү урынына ияләшәләр. Соңгы атналарда беренче тапкыр аларны сирена авазларыннан һәм ату тавышларыннан башка тыныч төн көтә. Бывали такие взрывы, что стекла просто дрожали. Ну и, естественно, объявлялось все время ракетная опасность. Ракетная опасность. Прерывались фильмы, принимались передачи по телевидению. И объявляли жителям, просим, если в транспорте находитесь, значит, выйти без паники в укрытие в какое-то, если находитесь. Вот. Если, значит, вы находитесь дома, то постарайтесь быть подальше от окон. Очень радушно приняли. Очень внимательные. Накормили, мы же такие уставшие. Дорога, конечно, тяжелая была, Жители здесь очень такие добродушные, добролюбивые, такие по отношению к нам вообще. Вот, как-то немножко попали сразу, так хорошо. Даже вот я не знала, что так может быть. Мы рады вас приветствовать в городе Нургат. Шул ук көнне интернатка урнашучылар белән Татарстан Республикасы Хезмәт мәшгульлек һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова очрашты. Шәй өстәле янында узган әңгәмә барышында ул аларның хәлләрен белеште. Өлкән яшьтәге кешеләр үзләренә күрсәтелгән игътибарга сөенеп, барысы өчен дә тирән рәхмәтләрен җиткерделәр. Они преодолели такой серьезный путь. Слава Богу, все его выдержали, эту дорогу. Сейчас уже они, соответственно, были проведены все банные процедуры, были одеты и сегодня помещены в карантинное отделение с тем, чтобы пройти по регламенту все процедуры медицинского освидетельствования, медицинского обеспечения, а затем уже они вольются полностью в коллектив среди пациентов этого учреждения. А сегодня их очень хорошо и тепло встретили. Глава администрации Дамир Азатович поддержал. Были вручены продовольственные пакеты от имени администрации. Эвакуацияләнүчеләр үз кичерешләре белән дә уртаклаштылар һәм үз шәһәрләрен ничек ташлап китүләре хакында сөйләделәр. Татарстан турында ишеттек, әмма монда бер тапкырда булган юк иде диләр алар. Мы вообще были в шоке. Как нас встретили там? А вас там кто встречал самое? Нас встречал там замминистра Татарстана. Потом МЧС. А сколько было волонтеров? И даже врачи были. Столько было, мы этого не ожидали вообще, такого приема. Вот. И нас, значит, рассадили по автобусам. Одна партия поехала в Лениногорск, а мы поехали в Нурлак. Нас повезли. Да. Очень шикарный автобус был. Все комфортно. Мы всем очень благодарны. Как нас здесь встретили, ну, это вообще, да. Это низкий поклон всем. Мы всем обеспечиваем, значит, места, комнаты мы им подготовили для дальнейшего проживания. Поэтому все будет хорошо. Это же наши люди. Конечно, мы обязательно, они даже уже разговаривали, несколько раз с ними я заходил сегодня, спрашивал, как у них ситуация, как настроение. Они сказали даже, что уже на какой-то несколько, не первый раз, когда я зашел, сказали им, мы, наверное, даже у вас останемся навсегда. Эльмира Зарипова өлкәннәрнең яшәү шартлары белән дә танышты. Ул шулай ук төзекләндерелгән мунча комплексында карады. Интернат йортның яңа яшәүчеләре медицина тикшерү уза башлаганнар. Эвакуацияләнүчеләрнең кайберләре монда калырга теләк белдерәләр һәм Нурлат алар өчен икенче йорт булачак. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.